комедиядан не үшін кеттіңіз? Болса жеттейін де үйрендік. Дар мұхитіне, міне, әлі яры, әлі ярамайым. Андай әйбір сөйлеме. Эстрада мінбәріне мінді жыршыбыз Раяз. Нормальный жыршылар қортайып біткән как раз куәк, үңгірегірегірек куәк. Дирадау, дымая, мен тұрам, нәрсесің бұл. Күләшірлік поводлар. Білмеске тырышам. Мен дедір шындай тиран боласың келмей. Лекен қатын қызға қол көтере керек тұр. Сәлем, бұл маршрутка проекты береді сиңа да, миңа да яқшы танышы хисләр шәһәр буйлап үзләренең яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм Казан буйлап сәяхәткә чыгабыз. Бүген бездә кунакта татар эстрадасының романтика күп кенә хитлар авторы Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйков. Рәз исәнмесез? Исәнмез, хәерле көн. Әйдә күзләрне бергә кысык инде мондай кояшта. Бүгенге маршрутны без каян башлыйбыз? Башта шуның турында. Бүгенге маршрутны мин булай гына бу мотор урынын алмадым, чөнки мин 2003 елны Арча педагогия куллиятын тамамлап, Казан дәүләт педагогия институтына укырга кирдем дә, һәм безнең менә шушы Ленин бакчасы тирәсендә дип әйтик инде, Пушкин урамында безнең музыка факультетының зданиясы. 2 этажлы мотор гына кичкенә здание, без монда бер мотор гаилә кебек яшидек. Бүтән курслар бер-беребезне беләк. Шуның хәтле мотор күңелле итеп үтте ул минем вакытлар. Нәҗип Шиханов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе 1945 елда югары дәрәҗәле музыкантлар, педагоглар, башкаручылар һәм композиторлар әзерләр өчен барлыкка килә. Консерваторияның төп бинасы Пушкин урамының 31-нче йортында ачыла. Соңыннан музыкантлар һәм остазлар яңа бинага күчә. Әмма әлеге йорт бүгенге көндә дә консерватория укучылары өчен ачык, чөнки биредә фортепиано факультеты үз эшен алып бара. Аның янында Ленин бакчасы дип исемләнгән парк урын алып тора. 1917 елга кадәр әлеге парк Николаев мәйданы исемен йөрткән һәм ул Ширек күл паркының дәвамы булган. 1894 елда биредә фонтан барлыкка килә. Ул шәһәрнең иң борынгы фонтаннарының берсе булып тора. Артта безнең теге Ширек күл диләрме әле аны? Ширек күл паркы. Ширек күл паркы без анда ябык пицца ашарга йөри торган идек. Шул парк кырыенда нары җыешып, анда кемнәрдер гитарада уйный, кемнәрдер нәрсәдер җырлый, кемнәрдер бии. Менә шундый кызык кайнаш барай. Центрның кыл уртасында бик матур җирдә һәм машиналар һәм кешеләр гел йөреп торый. Ә мин үзем теге бик романтик жанрда эшләсәм дә, мин үзем бик теге кызык-кызык йөрергә һәм һәрвакыт теге движ яратам дип әйтик инде. Фольклор музыкасы дәүләт ансамбльдә эшли башлаганчы бер парны да калдырмый идем. Калганын сөйләмим. Сез алайса прилежный студент булгансыз инде. Кайсыдыр вакытка кадәр. Миңа бик кызык иде. Миңа чынлап та бик күңелле һәм теге безнең укытучылар да безгә теге мин анда укытучы, син студент дип түгел, ничектер менә якынайып бер теге гаилә кебек шулай кайный торган идек. Мин бит инде кичкенәдән артист булырга хыялланган бала. Шуңа күрә монда да шундый мөхиткә эләктем дә рәхәтләнеп кайнадык. Хәзер балачагыздан сөйләшә башлык инде. Сез Балташ районы Ненәнгәр авылында туасыз, дөресме? Сезнең әти-әнигез профессиональ рәвештә музыка белән шөгыльләнмәсә дә, сезгә мәхәббәт, музыкага карата мәхәббәт, сәнгатькә карата мәхәббәт, нәкъ алардан күчкән дип сөйләгәнегез бар. Шуннан да шулаймы? Шуннан да шулай. Мин 8 кешелек гаиләдә үстем. Безнең әби, әтинең әнисе бик матур җырлый торган, спектакльләрдә төп рольләрне башкарган. Безнең үзебезнең авылның халык театры бар иде. Һәм шунда, шул мөхиттә әти белән әнине дә бик җыр кавыштырган. Әти минем гармон баянда уйный, гармоннарда уйный, көйләр яза, әни бик матур итеп җырлый. Алар менә Казанда институтта укыганда кавышып, менә шушы кем әйтмешли җыр моң аркасында алар кавышып, аннары инде менә шулар инде безгә дә күчеп килгәндер. Менә сез бит барыбер музыка юнәлеше буенча китмисез, сез Арча педагогия куллиятына укырга керәсез. Монда инде укытучылар әзерлиләр, шулай да әлеге куллияттан бик күп кенә артистлар, шоуменнар чыккан, аның ниндидер шундый сихри бер көче бар ахрысы. Әти мине инде музыка белеме, теорияны белсен өчен, ул әти бик шөгыльләнде минем белән кичкенәдән.
һәм менә ноталарны, теорияларны белсен өчен дип, әти мине укырга кертте 9 класстан соң Арча педагогия колледжына. Анда укып, аннары инде Айдар абый Файзрахмановның бер туган абыйсы Марсель абый Файзрахманов та тәрбияләндем. Аның җегетләр ансамблендә тәрбияләнеп, ул безгә инде әти кебек кирәк вакытта биреп алай, кирәк вакытта яклый да. Шундан соң инде Айдар абый белән таныштырды Марсель абый. Шунда инде параллель фольклорный ансамбльдә эшли башладык. Ансы инде галәмәт тоже күңелле факт. Фольклор ансамбль турында без икенче җирдә сөйләшербез. Ләкин менә фольклор ансамбльне әзрәк узып, сез аннары Барс медиага ансамбльдән аерылып инде Барс медиага китәсез. Күп кенә бит ансамбльгә эләгүчеләр ничектер аннары сольны эшләп тә китә алмыйлар. Ничектер шундай ансамбльне хиталарны коплап ала. Ну, без ансамбльдә дә гел солист булып эшләдек. Без Илшат Валиев белән бергә эшләдек. Безгә Барс медиада Фәрит Таишев генераль продюсер булганда безгә контракт эш тәкъдим итеп, әйдә сезгә инде үзегезгә җырларга вакыт дип. Минем хыялы инде ул. Миңа филармониядә шул фольклорный ансамбльдә эшләгәндә Илһам абый Шакиров та әйтә торган, Балташ малае, син тавышың әйбәт җырларсың син дип. Нинди бәхет бит ул Илһам абый Шакировлар белән дә чыгыш ясаганыгыз бар дип укыдым. Илһам абый белән без чыгыш ясадым. Мин аның үзеннән сорап, үзенең бер юбилей концертында Камал театрында мин аңа пародия ясаган идем. Ул вакытта әле мин бит әле башлап килүче җырчыгына анда бөтен кеше ябырылды инде. Син әле яшел нәрсә Илһам Шакировны үртәгән үчекләп булды. Мин Илһам абый белән бит инде шәхсән таныш, шуннан соң килдем. Илһам абый, ну ничек үзегез ашады? О, Балташ малай. Барс медиага күчәсез. Һәм анда да 7 ел эшләгәннән соң аннан китәсез. Менә аннан ни өчен киттегез? Әле Барс медиа хәтле анда кызык әйберләр булды. Анда Барс медиа хәтле миңа Фирзар абый Муртазин бер матур җыр, бер-ике матур җыр язып бирде дә Салават абыйга тыңлаттырган. Шуннан бер вакыт минем телефон шалтырый. Мин алам, исәмсез, сәлам, Салават абыйым бу. Мен әйтәм, кайсы Салават? Шуннан әнине искә төшереп алды да ул тиз генә нәрсәдер дип әйтте дә, мин сразу аңладым Салават Фатхетдинов. Алда ди, җырлап куйгансың ди, теге җырны ди инде шаткан минем җырлаганны. Но мин бу җырны ди үзем җырларга тиеш ди. Мен әйтәм, Салават абый, конечно, инде син әйткәч, син любой җырны җырларга имеешь право, син бит Салават. Но шуның өчен мин сине үземне ди Казан концертларына чакырам ди. Ул шуннан 19-нчы сезон концертларына мине 2 атна халыкка күрсәтте. Аннан соң әле мин барып Барс медиа белән контракт төздем. Нинди җыр иде бу? Хәзер без бүтән ömürler үткән, соң инде ирекәм. Без әле минем бер концертта икәүләп тә җырладык. Салават абый көлә, бу ди минем ди Фирзәргә карата мәхәббәтемә шыдый алмыйча язган җырым. Или наоборот, шундый кызык әйбер әйтеп куйды инде. Шулай да Барс медиадан ни өчен киттегез? Ничек китмиләр син анда 7 ел контракт эшлисең дә. Ну, аннары бит теге аны. Ну, булды, җитте инде, өйрәндек. Ул контрактның 2 ягы да бар бит. Алар рәхәт ягы да күп бар, михнәт ягы да бар. Шуңа күрә син анда я совсем ялкаулыкка өйрәнәсең, я әзрәк эшләргә өйрәнәсең. Шуңа 50-гә 50 мен әйтәм, яра үзем эшләргә вакыт тор дип. Шуннан инде китеп бардык әле. Сез инде ул вакытта үзегез эшләргә тулысынча әзердә булгансыздыр. Шулай. Татарстан Республикасының Дәүләт филармониясы бинасы кырыенда без хәзер Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе 1937 елның 21 августында Татарстан АССРның Халык комиссарлары советы карары белән оештырыла. Филармония республиканың барлык иҗат кешеләрен, җырчыларын, биючеләрен, музыкантларын бер үзәккә туплап, аларның мөмкинлекләрен тагында үстерү һәм музыка сәнгатен пропагандалауны максат итеп куя. Милли музыка мәдәниятенә керткән бик зур өлеше өчен һәм Габдулла Тукайның тууына 60 ел булу уңаеннан 1946 елны Татар дәүләт филармониясына халкыбызның бийек шагыйре исеме бирелә. 1950 елларга кадәр филармония Пешен базары мәчетендә теркәлгән. Аннары Островский урамындагы йортка, 1970 елларда Гоголь урамындагы 4нче йортка күчкән. 1955 елда хәзерге Павлюхин урамында яңа мәдәният сарае барлыкка килә һәм филармониянең төп бинасына әйләнә. Элек ул Киров исемендәге мәдәният йорты. Мин как раз килеп эшли башлаганда, инде алар монда күчереп ремонтлар ясый башлаганнар. Без шушында бик матур гаилә булып,
meni o'zlariga qabul etdilar. Men bunda bek yaxshi kishilar bilan tanishdim. Aydar Fatrahmanovga bek zo'r rahmatli. Ham men turli illarda, zo'r sahnalarda endi professional yoqdan шығыш ясый башладым, ныгый башладым, багаж туплый башладым. Қызық болды. Мен келдім де сразу концертқа алып кеттілер. Анда бит концертта шығып жырлайсың ала түгел. Анда түрлі шондай, мәселен, сабан той, сүрән салу түгел, әйберлер жию. Мәктепке келдік те, мен бит білмеймін. Мені киіндірділер. Міне шунда шықта қолға тұтып тұр бака. Сенің роль шундай. Мен шықтым да, мына шойттырып қолға тұттым да, ол қолғадан шундай сүлгілер. И қызлар шуны тұтып биелер, жырлайлар тегенде полный, бunda битінде живой оркестр уни, Артур бас балалайка да шундай зор. Илшатлар жырлайлар анда ирада, удым мая, мен турам нәрсесің бу. Анары гармонны күрсәт, күвәк, ыңгыри, күвәк. Мен әйтәм, кайлактым мен Құдай, мен кай. Шуннан мен әйтәм, 2нче ел оят булмасын дип, мен кайтып ноталарын алып, кичкә хәтле анда үйреніп, қойбірлерінен сұрап, мен айтам, жырлап көрсетіңіз әлі, мұны ойнап көрсетіңіз әлі. Мына шуннан башланғандар. Сіз 3 яшыңыздан баянда ойнайсыз? Тальян гармонда. Баянда мен өнерге үйрендім әлі 97 жылда ғана, әти мен сені Аршаға оқырға кіртем, анда 3 әсер өнерге керек кіргенде, мына шуны азапланып үйреніп, ол баянын ескі шпагат бауларығынаның қайыш орына, ол әтінің өзінің тырышып алған баяны, мен аны анары нишедир, менә берничә ел элек, 5-6 ел элек, мен аңа капитальный ремонт ясатып, үзен әйтмешегенә апатып бергәч, ул мескенем кочаклап җылап алды даже. Уларның кредитка алып, тырышып алган шундый Вологодский баян, уларның инде бик йөрәге әрнигән булган икән. Шулай, шундый состояние, шундый нидә булганда. Мен аны полностью ремонтлатып, анда уйнап, шуның рәхәтен күреп калды ул. Менә бу яңа баян алып бирүдән кадерлерәк тә бит әле. Әлбәттә, ул баян белән улым ди, син беләсеңме ди, без нинди туйларда, юбилейларда әни белән йөргәннәр, аларны чакыра торган булганнар, әтиуни әни җырлый. Шуның өчен ди, алар безгә ис алырга булыштылар ди. Элек бит шулай өмә белән. Ул баян әле дә исән сау авылда. Хәзер бармаклар хәтерлеме, яш уйныйсызмы? Мен уйнарга яратам. Мен теге былай гына уйнап утырмыйм, кайры вакыттагы я Илхам килеп китә, я Әлфия. Я кунаклар килә дә, мен мәсәлән аларга уйнап, аларны җырлатырга яратам. 2015 елда сезгә Татарстанның атказанган артисты исемен бирделәр. 15 елдамы? Ялгышаммы? Шулайдыр инде. Юк, шулай ук булды менә. Карап куйдыгыз, әйтәм, дөрес. Мен әйтәм, шулай ук булды менә инде. Юк, мен датларга бит вообще. Ничек булды ул? Менә тормышыгыз белән ничек үзгәрдеме? Яисә бу инде теге ниндидер титул гына бирә, үзегезнең менә эчке кешерешләрегез үзгәрмәдеме? Ул сиңа шундый барыбер бит инде горурлык. Беренче чиракта бик зур исем. Гаилә өчен. Сине тудырган, дөньяга китереп үстергән гаилә өчен һәм үзеңнең гаиләң өчен. Син әлбәттә ул зур горурлык һәм ниндидер статуста бирә һәм инде син сәхнәгә чыкканда былай гына чыкмыйсың инде Татарстан атказанган артист булып. Шуңа күрә мин бик горурланам ул исем белән. Әле шунысы кызык, мен әле аның не приказы чыккан гына иде, аны бөтен кеше белми иде. Авылга кайттым да, кибеткә керсәм, безнең авылның ике теге колхозда яшәүче абзый, кара син авылдаш, сиңа атказанган артист биргән, котлыйм дип. Мин әйтәм, сез каян беләсез? Беләбез инде. Авыл кешесе иң беренче белә дип беләм. Әле күчтәрәч тә алып бергә туры килде шуңа күрә. Сезнең эстрададагы образыгыз. Сезне инде күбрәк романтик буларак күз алдына китерәләр. Ләкин тормышта мин сезне бик яшьтәге алай күреп аралашмасагыз да, менә сезнең артыгыздан күзәтеп торам, сез бик кызу, юмор хисе сезгә бик якын. Сез миңа калса тормышта бер дә романтик түгелсездер. Мин сәхнәдә ул бит образ җырлар белән килде. Ничектер миңа якын ул. Мин мәсәлән әтинең кырказлары дигән җыр белән чыктым. Шундый фәлсәфәле, шундый инде мәгънәле, шундый шул җыр белән старт башлана. Аннары китте Яратали, аннары үзем киләмнәр. Бөтенесем шундый моңлы әкрен җырлар, и шундый моңлы романтик образ килде дә басты. Һәм мин үзем дә яратам ул андый җырларны, ул теге әбидән калгандыр дип уйлыйм мин, ул теге хирислык дип әйтәйин. Шуннан соң концертларда яза башлады. Энем, син нишәп шуның хәтле, син хатыныңнан булмадыңмы? Син бер бала чагың шундый авырыймы син? Нишәп гел Нишәсне любовь. Нишәп шуның хәтле моңланасың син? Дигәч, аннары без инде әзрәк
репертуарына сайлаганда инде күңелле җырларды ала башлаганда сиренер, алмагачлары китте. Хәзер инде әзрәк теге балансны тотырга тырышабыз. Ләкин барыбер минем күңелдә шул мәхәббәт лириксы, романтиксы, мәхәббәтнең төрле теге тасвирлаулары, аның теге җаваплысы, җавапсызы, хыянәте теге. Алар бар. Бар инде. Ул вакытта бит нидә юк. Андай теге җырчылар да юк. Шорт возьми, Ришат Тухатуллин да юк әле. Фирүз та каядыр. Шуннан алар килеп, аннары Разбавили. әйе. Аннары әзрәк кенә Романтиклар күбәйде. Аннары алар да тавышлы менә бүгенге көндә бит рәхәтләнеп әйтергә була. Менә шундый җитлеккән менә булган җырчылар бар дип. Башка артистлар турында сөйләшә башладык. Сез күбесе белән дус. Әйе. Ләкин барыбер бит инде эстрадада һәм шоу-бизнеста ниндидер көндәшлек бар. Ул ачык булмаса да барыбер һәр кеше тамашачы мәхәббәте өчен ниндидер көрәш алып бара, кемдер концерт программалары куя, ниндидер яңадан яңа костюмнар уйлана. Менә сезнең хәзер бәлки сез башлаган чорда артистлар да алай күп булмагандыр. Яисә ул вакытта инде теге иң топлар алар олы яшьтә булганнардыр. Хәзер менә Ну, миңа вообще повезло дип әйтик. Без как раз башлаганда теге Алмаз Хамзин минем бер концертта шигырь язганы. Эстрада минбәренә минде җырчыбыз Раяз нормальный җырчылар картаеп беткән как раз ди. Әйтәм, андый әйбер сөйләмә. Алмаз абый, әйтәм, үтерәсең бит син. Хәзер мине бит блайттырасың әйтәм, блайт. Мин гел хөрмәт белән, бөтен коллегаларга хөрмәт белән теге карыйм иҗатларына да, чөнки бәяне без бирмибез, бәяне халык бирә, тамашачы бирә. Һәм ул конкуренция, ул аларга безгә теге бер урында тормаска мөмкинчелек бирә. Һаман изләнсен, яңа ниндидер җырлар, яңа темалар, ниндидер. Мин күбрәк мәсәлән текстны яратам, теге студия эшләрен яратам, аранжировщиклар белән эшләргә яратам. Чөнки миндә үземдә теге музыкаль белем булгач, миңа алар белән аралашырга рәхәт. Теге миңа бу җир ошамый, бу что-то не то дип кенә түгел. Мин инде теге объектив яктан карап, менә миңа менә булай кирәк, шундый гармония кирәк, менә мондый стиль кирәк дип, тегеләрне тыңлап, буларны тыңлап. Ләкин мин теге үземнең коллегаларны тыңлап, миңа шундый итеп ясал дигәнем бер гомердә дә булмады. Менә анысы да бар бит, кемдер охшаштырып ясый, кемдер ниндидер шундый кискен ниндидер менә на грани гына яритырган темалар сайлый, теге безнең татар мөхитенә, менә әллә ярый, әллә ярамый булган. Андай бер юк бит шоу-бизнес. Клиплар. Шоу-бизнес шуңа күрә. Аның белән шөгыльләнмисез кебек. Юк, ул шуңа күрә бит менә эстрада мин бит тәрбияләндем икенчерәк җирдә. Минем өйдә дә классик әсәрләр тыңлыйлар өйдә, Илһам абыйларны тыңлыйлар. Мине шулай тәрбияләделәр. Аннары мин ничектер филармония тегесе, менә алар бөтенесе шундый образ тудырдылар. Мин менә ул нигә кирип китә алмадым беренчектә. Мин ничектер һаман үземнең менә шул образда, бәлки шуңа күрә дә минем теге күп проблемалар бардыр. Мәсәлән, мин анда теге 100-ләр, 200 концертлар бирмим. Аның хәтле теге мактанырлык нем юк. Минем ничектер үземнең менә иҗат бар. Шул иҗатны яратучылар бар. Мин шулар белән эшлим. Бәлки алар нидер, ләкин алар саллы дип әйтәм мин. Шуңа күрә мин теге кемгәдер күбрәк минем аудитория күбәйсен дип целенаправленно анда нәрсәләрдер эшләмәдем. Пиариться да әйтмим, ниндидер хайпларга да, ниндидер черный анда пиарлар белән алам сакласын анда. Менә миндә шулай, сез аннан ничектер аерым теге. Менә ул шоу-бизнес дигән сүз. Мин потому что Йо, мин бит эстрадада тәрбияләндем. Мин как раз менә шушы традицияларда тәрбияләнгән. Мин шуларны кисеп бүгә алмадым, шуннан итә алмадым. Мин менә шушы традицияны дәвам итүче. Ул бизнес, шоу-бизнес. Акча эшләү өчен, күбрәк, то есть эшләргә буланы, бәлки эшләргә кирәктәдер. Менә шоу-бизнес дидегез, бизнес. Үзегез әйткәнегез бар. Эстрадада танылыр өчен бизнесмен булырга кирәк дип. Әйе, әлбәттә. Шоу-бизнес. Әгәр дә син үзеңнең ул бит эш, син бит бухта баракты. Менә сәнәм җырны сатып аласың. Шулаймы? Аранжировканы сатып аласың, яздырасың акчага. Радио, телевидение бөтен нәрсәгә хәзер акча түлибез. Безнең җырласыннар өчен. Шуңа күрә ул бизнес, син вкладываешь. И син шуннан табыш алырга тиеш. И морально, и материально. Һәм кемдер эшли белә, кемдер эшли белми. Менә кемдер бик яхшы эшли белә, кемдер уртача эшли белә, кемдер вообще эшли белми. Алайса теге инде эстрадага килеп, менә теге творцы диләр бит. Син творец кына булуң җитмидер. Творец булуң җитми, монда әзрәк кенә или яныңда бер кеше кирәк шундый. Менә
бизнесмен. Или сен сам себе режиссер. Сен өзің режиссер, өзің сатасың, үйтәсің. Жрец, жнец. Вот, әлі жырлайсың да. Жырлар яғынан. Сіз менә бик жинтлекләп сойлым жырларны текстына игътибар итәм дидегез. Менә жырлар язганда нәрсәгә игътибар итәсез? Менә бу тамашачыга ошаячак, мәсәлән, монда ниндидер шундый припев, ул теге башка кирип кала. Яисә киресенчә менә мәгънә ягыннан карыйсыз. Yo, минем бер вакытта да бу тамашачыга ошаячак дип минем эшләгәнем булмады жырны. Жыр ул минем ничектер үземнең бер җимеш инде ул дип әйтәбез без аны, аның менә ничек тәкъдим итәсең, менә шулай кабул итәләр теге. Мин бер вакытта да теге, булай да ярар әле түгел. Мин аны җинтекләп үзем аркылы үткәреп, без аны аранжировкаларын, аның без эшләсәк инде аны бик теге җинтекләп матур иттереп эшләргә тырышабыз. Мәсәлән, мин 10 ел элек яздырган җырларны тыңлыйм да, мин үземнең башкару турында әйтмим. Менә аранжировкасы, концепциясе турында карыйм да, карам әйтәм, ничек нормально булган икән ич дип куясым. Я урамда мәсәлән мин сезнең менә шушы җырыгызны яратам дип әйтәләр, ул җырларга бер 15 еллап һәм әйтеп кара, ул бүген көндә дә актуаль. Димәк, без нормально эшләнелгән. Вот шуңа күрә мин бер вакытта да теге менә бу моңашасын әле, бу моңашасын әле дип ничектер просто творим. Туйдырган җырларыгыз бармы? Менә туйдырган җырлар, алар туйдыра алар туйдырмый, аларны башкару туйдырырга мөмкин. Көн сайын концерт куйган артистларга мин саулык, сәламәтлек, уңышлар телим. Менә мин узган ел чыгып кергән, 5нче концертта минем уже программада җырларны теге лайттырып җырлый башлаган уже. Теге көн сайын теге, мәсәлән, каз бәлеше бит тәмле булса да, менә 5 көн рәттән ашап кара син аны. Мин менә шундыйрак кеше инде, кемдер ияләнгән, мин сораганым бар, ничек мин әйтәм, җырлыйсың син? Ул ди автоматта уже ди. Мин бер ара ярата әле җырлый алмый башладым. Мин аны теге мелизмаларын да әйләндерә алмыйм. Җырлый алмыйм инде, менә отверга итә теге организм бетте китте. Менә аны аранжировкасын беренче нотасын ишетүгә әлләр иши башлый торган идем теге. Менә мин шундый инде эмоциональный әзрәк мондыйрак кеше булган күрә, миңа авыррак. Мәсәлән, кайр вакыт bir 5-6 ел яткан җырны әйләнеп кайтып җырлыйсың, ой рахат инде. Сагындыра. Үзегез яратмаган җырларны башкарганыгыз бармы? Ничек инде ул булмый. Мәсәлән, сез аны Мәсәлән, син ашарга яратмадыйсың, ашар бар. Менә ашауда бик привередле. Менә сиңа әйтәләр, менә ашайын, яратмыйм мин ашарга. Менә дөресен генә әйтәм, менә мәсәлән, сюжетларга барабыз. Миңа ашамаган сюжетлар бар, ләкин мин аны бирәм эфирга. Ансәле ул ярар, бу менә бу бит тоже ризык белән бер кебек. Ул бит теге без аны бит инде мондый ризык бар, рухи ризык бар. Әле аны мәсәлән яратмаган җырны тыңламыйсың, переключаешь. Шоймы? Бүтәне син уйлап кара, әле аны җырларга кирәк. Менә иногда шулай була бит, менә мәсәлән артистка яңа репертуар кирәк инде, ләкин менә бер җыр бар. Ул бәлки ошап та бетмидер, ләкин чыгарырга вакыт инде. Минем бер случай булды. Мин Барс медиада эшләгәндә, миңа директор әйтә, бер җырны җырларга кирәк ди. Мин әйтәм, в смысле кирәк? Әйтәм, мин кирәк дип җырлаган юк. Слушай, тут, политический момент. Ул ди, прокурор ди. Бу репертуарыгызга түгел инде, ниндидер чарада җырларга кирәк. Менә җырларга кирәк. Әле мин ишетмәдем. Мин әйтәм, прокурор булгач бу бит инде. Яваз дәллә, шундый җырдыр инде. Тыңлаганым, шундый романтик. Бер ялгызым уяндым мин иртән. Язу калган күрешмәбез бүтән. Бушап калган төсле булды дөнья. Әйтерсеңле яшын сукты миңа. Юк тукта. Мин әйтәм, ого! Дип җырлыйбыз. Шуннан ул адвокат булып эшли башлаган, бармы? Яхшы якка күчкән. Мен прокурорларга бер инде каршылыгым юк. Һәр кеше үз эшендә эшләргә тиеш. Кешене яратабыз, хөрмәт итәбез. Исән сау эшләсен, ләкин мин көтмәгән идем мондай җыр. Шундый романтизм. Димәк, сездән бүләкне без кая качырабыз? Әйдәгез аңлатыйк. Менә символично булсын дип әйтәс килә. Мин филармония концертлар залында эшли башлаганда Илһам абый мәшһүр җырчыбыз, легендар шәхсебез белән таныштым. Бер вакыт аны сөйләгән, пародировать итеп торайым. Ортан килде дә, Балтач малае, Ланма, синең тавышың бар, җырлап китерсең кебек ди. Шул вакыттан менә
Чикле Пророческий сезон. канатландырып җибәрде дә ул. Мин аларга бик зур рәхмәт. Мин Әлфия апа белән дә эшләргә язды, таныш булырга. Гомумән аларга һәм Дүнә апага да бу аллеядагы мәсәлән шул барсында мин беләм. Без Арчада укыганда электричка белән килеп Салават абыйның концертын идәндә баскычка утырып карыйк, ничектер кирип. Шуңа күрә минем хыялым тормышка ашты. Мин аларга бик зур рәхмәтле. Алар минем тормышымда зур роль уйнаган шәхесләр, бигрәк тә Илһам абый, Шакиров, әйдәгез әле аның менә утырткан агачы төбендә яшереп калдырыйк әле. Әйе, безнең артыбызда филармония, монда шундый парк һәм аллея бара. Әлеге аллеяда безнең мәшһүр җырчыларыбыз утырткан агачлар, чыршылар һәм без Илһам Шакиров утырткан чыршы астында әлеге бүләгебезне качырып калдырабыз. Әйе, менә монда минем 100дән артык җырларым тупланган флешка. Ышанып калам, кем бу бүләкне таба, 100дән хоть берәре булса да ашар дип. Ашар. Безнең 3нче сынгынлыктабыз бу туган авылым. Туган авылым күңел ачу комплексы. Уку, эш, бекеләр, шәһәр ритмы, чиксез чиратлар. Кой вакыт барыбызның да тормыш мәшәкатьләреннән туеп авылга качасы килә. Һәм бу очракта казанлыларны аяклар үзеннән-үзе туган авылым комплексына 18нче гасыр мөхитенә алып килә. Туган авылым кичкенә генә булса да күп кенә шәһәрләрне уздырып дөнья рекордларын куйган авыл. 24 килограммлык эшпишмак, 60 килограммлык кыстыбый, 150 килограммлык душмакны тагын кайда күргәнегез бар? Фольклор музыкасы дәүләт ансамблендә эшләгәндә бу комплекс төзелеп килә иде. Моны Казанның 1000 еллыгына ачтылар да һәм кичләрен җырларга, шушында кунакларга татарча җырлый белә торган җырчылар эзли башладылар. Миңа эстрадабызның бер җырчысы минем белән шулай Арча педагогик колледжында бер вакытта укыган Рафина Ганиуллина әйтә. Безгә без туган авылда җырлыйбыз ди, Резидә белән дә эшлибез ди. Безгә бер егет җырчы кирәк ди. Синең дә эшлисең килмәме ди. Мен әйтәм, әйдә прослушивание килә әле ди. Мине тыңлап карадылар да, без улакта фатир снимайте инде русча әйткәндә име. Һәм минем белән яши иде Салават абый Фатхетдиновның труппасында эшли торган җегетләр. Аларда Салават абыйның бөтен ул вакытта җырлаган җырларының фонограммалары бар иде. Әле Салават абый үзе дә өйрәнеп бетермәгән җырларны мин шушында кич белән җырлый торган идем. Мин шунда бик күп кешеләр белән таныштым. Иң мөһиме, мин монда үземнең язмышымны, яраткан мәхәббәтемне, Люциямны чыраттым. Мин шулай җырлаганда бер вакыт игътибар итә башладым. Ниндер бер кыз чыга да пишмакта басып кына шыпырт кына минем җырлаганны тыңлап, мин җырлап бетергәч кире кирип китә. Кем соң бу? Миңа шуннан әйтәләр, это директор Зияфатовна. Әйтәм, бу директор икән, бу директор дигәч без куркабыз ичинде. Шуннан авыл шундый минем белән бер тирә яшьтәге бер шундый үзе бик строй гына тоелса да, аның күзләрендә ниндер сагыш бар икән, шул ничектер менә шул җырларны тыңларга чыгып йөри торгач миңа кияүгә дә чыкты. Бу урын миңа җырчы булырга, үземнең менә җырчы буларак сынап карарга, бу миңа зур арена кебеге, менә шәхсән җырчы буларак бик яхшы кешеләр белән монда таныштым. Алар киләләр, чөнки монда интеләсә кем килми, монда саулы шундый булган кешеләр киләләр. Бер вакыт җырлыйм шундый теге: бер кайчанда онытмагыз, алда сират күпере, әниләр безне кичерер, тик Ходай кичерерме дип. Ничек булды? Көндез инде мин зарплатага гына кергән идем. Ике кеше керделәр дә, "Өнекәш, без ди Токмаша шашанда безгә бер-ике җырлаучы булмас микән? Без ди Самарадан килдек." Бу безнең татарның бик көчле шәхесе, дзюдоист Хабил Бикташев булып чыкты. Мин аны белми идем. Әйдәгез, мәйтә, мин җырлап карыйм. Үзем аппаратураны куштым да, иш ушы җырны җырлагач, җырлап бетердем дә чакырып китерәләр. Мәйтәм, "Походу начаррак җырладым микән соң?" Икенчесе әйтә, "Энем, син беләсеңме, бу җырның сүзләрен кем язды?" Мен әйтәм, "Белмим, моны бит әйтәм, Салават абый җырлый инде, біз җырлыйбыз." Мин әйтәм, "Ха, ләгә инде миңа. Бу җырның сүзләрен мин яздым. Мин Рәис абыйның Гыймадиев булам" ди. Рәис абый белән менә шулай таныштык, Хабир абый белән таныштык. Язмыш ничек була? Рәис абый миңа әле үзе дә җыр язып бирде, нигез ташы дип. Шундый матур очрашулар монда танышкан кешеләр. Әлеге ноктада гаиләгез турында сөйләшәсем килә. Так. Люция ханым белән сезнең менә
Тату, матур гаилә, субханалла, менә аның сире нәрсәдә икән? Ну, һәр гаиләнең сире бит инде ул гармониядә. Менә ике кеше кавышалар да, алар бер-берсе белән шуннан менә бер-берсенең җитешсезлекләрен тулыландыралар да, пазлларны җыялар да, шуннан аннары Аллаһка шөкер балалар. Люция бик шундый ул бик әйбәт хуҗабикә, бик әйбәт хатын ул. Нык шул. Ул минем практически антипод дип әйтергә кирәк инде. Мин теге хисле, хыяллы, шундый литяга, ни анда урыны белән шундый шан-шан, индидер әле мине штансыз дип әйтә ул. Шундый бөтенләй бер кешегә бирер инде. Мин шундый булсам, ул ниле, шундый акыллы, сабыр. Һәм без бер-беребезне тулыландырып торабыз. Мин барыбер әйтәм 90% менә безнең очракта гаиләнең, гафу итегез, 90% гаиләнең менә ушагы действительно Люциядә. Люция карап, сөйләп, тигезләп. Менә Люция ханым күбесенчә өйдә учак саклаучы, балаларны караучы, менә ничектер шундый эшләр өчен җавап бирә һәм бу аның үзенең сайлавы иде. Әлбәттә. Юк, аларның үзенең сайлавы, ул әйтте бит инде балаларның үскәнен күрәсем килә, алар белән шөгыльләнәсем килә. Һәр кешенең үз эше булырга тиеш, анда теге берсе дә әйтмәйне, менә син ир моны эшләргә тиеш хатын. Ул ничектер үзенә үзе киләне, ул бигрәк тә безнең һәр 17 елга якын бергә яшибез. Хәзер инде беләбез бер-беребезнең моментларында, тегесен дә, монсын да ул эшли артист белән яшәү бер дә рәхәт түгел инде ул. Ират җырчы янында гел тыңлаучы хатын-кызлар күп була. Фанатлар һәм сезнең җырларыгызда хатын-кызларга, шуларга, концертларыгызга йөриләр. Аннары бит инде теге цех буенча коллегаларыгыз арасында да хатын-кызлар күп. Люция ханым көнләшмиме? Ну, ул бит инде исән кеше, тем более миңа барбер аның хисләре бардыр, көнләшә инде ул. Ләкин ул теге нормальный көнләшү. Тилер көнләшү түгел. Нормальный көнләшү инде кайда нәрсәдер булса итеп куя, ләкин мин аңа көнләшерлек теге поводлар бирмәскә, сәбәпләр бирмәскә тырышам. Бирмим дип, мин бирмәскә тырышам. Анда төрле моментлар булырга мөмкин. Шуңа күрә, ләкин ул белә, что менә ул аның урынын беркем дә яулый алмасын белә. Балаларыгыз шулай ук сәхнәне сайласалар, нәрсә диясез? Мәсәлән, Венера ул бит җырлап та йөридер, хәзер дә җырлыйдыр. Җырлап та йөридер дип, әле аны бик каты кыздырып җибәреп бетереп булмый. Аның матур гына тавышы бар, шөгыльләнә дә, музыкаль мәктәптә бетерде. Пока анда күрмим теге, менә мин җырчы булам да, шуның буенча шөгыльләнгәне. Әле ул сайлау, анда актерлык стилында бар, анда бөтен нәрсә бар. Аның теләге бар икән, ул сәнгатьтә бик матур эшләргә мөмкинчелеге бар аның. Мин дә аларны сәхнәгә алып чыгарга тырышам, төрле проектларда катнаштырырга тырышам. Әниләре бик каты йөртә инде тегендә, монда менә Шаян ТВның ниләрендә дә, проектларында да күренәбез. Мин гомумән әйтергә куркам, менә син шул бул дип, чөнки мин беләм теге менә төшендереп теге гармонга, баянга йөртеп, аннары баяннан вообще ваз кичкәннәр бар. Киресенчә, мәсәлән, Бахларның гаиләсендә минем улым белән бергә Камил Бах, менә аның белән яхшы шөгыльләнделәр. Ул бүгенге көндә инде Россия күләмендә уже танылып килгән музыкант булып килә әкренләп. Менә да ике яклы, мин куркам, менә ваз кичерләр дип. Карап торам да, Рамазанны инде без барбер әзрәк теге мәйтәм баянга өйрән дип, аңа әзрәк шыбыр кыламчы булмый. Ләкин үзем укытмыйм мин аларны, теге үзендә укытучы белеме булса да, миндә түземлек җитеп бетми. Мин тиз генә кабарып китәм дә, дип. Әсгать абый Хисмәттән нәкъ менә шулай дип сөйләгән, Булатны баянга үзем өйрәткәндә мин кабынып китәдер инде. Менә Рамазанда мискенем ишетмәгәнне ишетә. Мин шуңа күрә укытучысы белән нитегез, ну мин шыбыр кыласам, аннары укытучы әйтә, менә ди Рамазанда шөгыльләнгәне сизелә. Әйтәм, ну анда бөтен өйм әйтәм. Сизде күршеләр дә ишетте угай. Әйтәм, ул бит мине алдалый алмый, мин үзем үткәнен, ул әсәрләрне уйнаган нәрсәдер, үзем мин мәсәлән бүтән нәрсә эшләп, теген иштәм, занимация иткән, әйтәм, син кара, теге нотыңны әйтәм. Дөресен, шулай бит инде, әйтәм, шулаймы? Килеп аңа әле дәлиллим, әле ул тоже Фасихов бит кирерәк әле бу. Шуңа кызык. Сез гомумән кырыс әтиме яисә иркә әтиме? Мин төрле әтим, мин кырыс әтим. Мин алар белән кырыс буласым килми, мин әшәке теге ни буласым килми, ниндидер шундый тиран буласым килми. Мин алар белән күбрәк теге дус булып, менә ничектер, но алар кайыр вакытта артык мине теге
Үз яшендәгеләр кебек нителәр дә менә так дип аннары теге әшәк теге кыры сәтине образын кушып алырга туры килә. Андый вакытта инде алар беләләр. Ситуациясыннан тора. Ситуациясыннан тора. Кайбер вакыт мин нык кырыс. Менә бер теманы күтәрәсем килә. Бер интервьюгызны укыдым. Так. Һәм сез анда бик опасный җавап бирәсез. Анда хатын кызга кул күтәрү турында сүз алып барыла. Так. Һәм сез анда еш вакытта андый ситуацияларда хатын кыз үзе дә гаепле була. Иратның ниндидер теге самооценкасына тиергә ярамый дип сөйлисез. Әле дә шундый фикердәмәсез. Кем әйтән бит теге җылысы килгән бала әтисенең сакалы белән уйныйдылармы? Аха. Әйме? Менә мин бу ситуациядә менә әле бер көнне генә дә ниндидер сүз тавыш чыккан анда ниндидер бер хәзрәт. Әйе, кичә. Кичәме? Нәрсәдер каядыр вагызда әйткән теге ул бит ничек язган, ничек укырга була, һәр гаиләнең үзенең ние. Знаешь, менә нәрсә дип әйтим, кухнясы. Менә ул тыштан караганда ничек кенә булып тоелса да, аның эчтәге моментларын алар үзләр беләләр. Һәр кеше уже тем более 10 елдан артык тора башлагач, һәр кеше белә кешенең рычагларын, кнопкаларын, нишәсә ул, нишли. Провокацияга бирелергә ярамый. Чөнки без хатын-кызда иратта исән сау терек кешеләр ярамый менә шул мине чыгарга. Бер мин гомумән хатын-кызга кул күтәргән ират инде ул шундый кеше түгел. Ләкин шулай ук без мин теге менә буларда шулай иш, буларда булай иш. Монда теге провокация ясаган, бу кайтканда просто так кыйнаган, гомумән ярамый. Бетте китте. Ярамый. Ярамый дип уйлыйм. Хатын кыз гаеплеме яисә хатын кыз гаепле түгелме? Монда гаепле дип хәзер кул белән жара башласаң бит инде ул дөрес әйбер түгел ул. Лучше чыгып китергә. Менә чыгып китергә, йөгерергә, качарга. Сезнең фикерегез әсрәк үзгәргән. Агач суга уйнарга нитергә кирәк, ләкин хатын кызга кул күтәрергә кирәк түгел. В любом случае, любой ират хатын кызга кул күтәрә икән, ул гаепле. Бетте. Син теләсәң ишәт аны. Кочакла, күтәреп уйна. Ярар, алайса миңа сез бу җавабыгыз ошады, чөнки теге җавабыгыз әсрәк куркыткан иде мине. Юк, ул вакытта бәлки психланып йөргән вакыт булгандыр. Рах тотып берне матур иттереп кенә. Аны бит матур иттереп эшләргә була. Сезгә берничә җырыгызны әтигез язган. Һәм гомумән әтигез белән ничектер аеруча якын булган кебексез. Әти миндәге талантны күрү белән ничектер шөгыльләнде минем белән. Үзәннәре әле Дом культуры директоры булгач та мин төрле конкурсларга йөртеп, безнең үзебезнең машина юк, без теге автостопым, ул баярын күтәреп, мин теге киемнәрне күтәреп шулай җырып, хыялланып, сөйләшә, ул мин шулай чыныктырды, ныгытты. Аннары миңа инде мин Орчага укырга кертте, тырышып акча җыеп, анда козлар кушып, Марсабый Макаровны табып, баян сатып алып миңа профессионал нык тырышты ул. Аннары инде мин теге җырлата торган, аннары минем мутация эшләре башланды да, мин инде теория, баян курсларын ала башладым, җырлый башладым да, аннары 2001 елны ул шул Иске Мунчада миңа бер җырлап күрсәтте. Менә шул тезелешеп, кыргызлары китә, кыргызлары часанамы. Улым җырлап китсәң, менә бу җырны чыгарырсың әле диде. Киресенчә килеп чыкты, бу җыр мине чыгарды, танытты дөньяга. Менә кыргызларыннан башлады, аннары эзләмәсен кабат шулар. Аннары Никашка да язып бирде, Никаш берничә җырын җырлады. Аннары Горур булыйк дигән җыры без аны бик матур башкарайык төрле чараларда, фәнисияр сүзләрне татар халкына. Ул шундый хыяллы, шундый бик кеше иде инде. Һәм инде интервьюбызны тәмамлап, кыска гына сораулар. Җырчы булмасагыз, кем булыр идегез? Иң тупой сорауларның берсе дип уйлыйм мин аның. Мин белмим кем булырым микән. Берәр эшкә урнашыр идем. Тормыш фәлсәфәгез нәрсәдә? Мин оптимист һәм стабильлек яратам. Гомумән кешедә кешене күрергә яратам һәм аңа кешелек сыйфатларын күрсәтергә мөмкинлек бирергә яратам. Рәхмәт сезгә әлеге интервью өчен. Сезгә рәхмәт. Сезнең маршрутыгыз өчен. Безнең тамашачылар да хәзер әлеге маршрутны кабатлый ала һәм сездән бүләк таба ала. Шуңа мин бик зур рәхмәтле. Мин кичкенә вакытта бигрәк тә Орчада укыганда электричка белән кайтканда
До свидания, мой любимый город. Я почти попала в рубрики твои деген жырға. Мәйтәм шушы Казанга килеп кайнап, әзрәк булса да берәр кеше булырга дигән, артист булырга дигән хыял белән гел янып яшәдем. Бу минем хыялым тормыш кашып бара. Шуңа күрә хыялланырга кирәк. Хыялланып кына түгел, хыялны максатка куеп, шул максатка бара кирәк. Курыкмаска кирәк. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгызга. Һәр кешенең дә шундый матур маршрутлары булсын.